Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Калдыкларны яндыру һәм учаклар ягу тыела. 12 майга чаклы янгынга каршы махсус режим кертелә. Яшүсмерләрне каникулларда эшкә урнаштыру өчен шәһәр бюджетыннан акча бүленәчәк. Балаларга нинди эш тәкъдим итәләр һәм ничә сум түләячәкләр? Бәле казаларга юл куйма. 2024 елның 22 апреленнан 12 майына кадәр Татарстан Республикасы территориясендә янгынга каршы махсус режим кертелә. Шуңа бәйле рәвештә Комсомол районы администрациясендә бакча җәмгыятьләре рәисләренең гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән очрашуы узды. Көн тәртибендә янгын куркынычсызлыгы чаралары турында фикер алышу җыелышта безнең төшерү төркемендә булды. Виталий Быков инде 7 ел бакчачылык ширкәтләре ассоциациясе рәисе булып тора. Онда 16 бакча җәмгыяте һәм 9000 участок керә. 22 апрельдән 12 майга кадәр янгынга каршы махсус режим игълан ителде. Бу вакытта һәр бакча ширкәтендә дружиналар оештырыла дип уртаклашты ул. Алар ашыгыч хезмәткәрләр килгәнче янгынны сүндергә тырышалар ди ул. Причина всех пожаров – это замыкание проводки. То есть в первую очередь надо обращать, особенно у пожилых людей, у них проводка со дня создания этого общества, то есть 60-70-е годы. Поэтому желательно, конечно, на проводку обратить внимание. Калдыкларны яндыру һәм учаклар ягу тыела дип кисәтте Фаяз Ягудин. Бу чараларның барысы да янгынның еш очрый торган сәбәпләре ут белән саксыз эш итү, шулай ук кыру үсемлекләрне һәм чүп-чарны вакытында җыеп алмау белән бәйле ди Ират. По окончании уже особо противопожарного режима можно этот весь мусор собрать и сжечь в железных емкостях или вырыть яму 30 сантиметров. Ну, соответственно, должно быть какое-то противопожарное мероприятие проведено. Это вода должна быть, либо огнетушители. И расстояние от домов, строений уж 5 метров. 2024 елда инде кыры үлән януның 2 очрагы теркәлгән. 2023 елда шул ук чорда 29 очрак булган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре киләчәктә бакчачылар белән очрашулар уздырырга планлаштыралар. Анда бакча җәмгыятьләрен янгыннан ничек сакларга кирәклеге турында кабат-кабат сөйләячәкләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Уку елы ахырына бер айдан артык вакыт кала, алда җәйге каникуллар һәм күп кенә укучылар бу вакытны файдалы үткәрергә теләрләр. Мәсәлән, эш табу. Быел шәһәр бюджетыннан бәлиг булмаганнар өчен эш урыннары булдыруга 32 миллион сумнан артык акча бүлеп бирү планлаштырыла. Республикадан 6 миллион укучыларга нинди вакансиялар тәкъдим итәргә әзер булуларын алдагы материалда сөйлибез. Республика һәм шәһәр бюджетларынан бүленгән акчалар 4 сәгатьлек эш көнендә 2000 ярымга кадәр яшүсмерне эшкә урнаштырырга мөмкинлек бирәчәк. Шул ук вакытта хезмәт хакы 12000 сум тәшкил итәчәк. Мәшгульлек үзәгеннән тагын 2600 тирәсе түләнә. Школьники имеют возможность устроиться на работу двумя путями. Первый – это через Набережно-Челнинский центр студенческих трудовых отрядов. Их работа будет осуществляться на территории образовательных учреждений, учреждений дополнительного образования, молодежной политики, наших городских учреждений, а также через центры занятости. Мәктәп укучыларын территорияләрне төзекләндерүгә һәм яшелләндерүгә җәлеп итәчәкләр. Алар шәһәр чараларында мәктәп җиһазларын, спорт һәм балалар майданчыкларын ремонтлауда катнашачаклар. Шулай ук предприятиеләрдә хезмәт куячаклар. На предприятиях различных форм собственности выплачивается заработная плата по условиям нашего договора между предприятием от минималки 20 рублей, ну и выше, пропорционально отработанному времени. Если рассматривать прошлые годы, то где-то заработная плата составляла, самая высокая была 30-36 тысяч. Студентлар хезмәт отрядлары үзәге шоуларга вожатыйлар, официантлар, ашхана хезмәткәрләре, коткаручылар, пассажир поездларында озатып йөрүчеләр һәм башка төрле һөнәрләр тәкъдим итә. Студенты задействуют на рыбоперерабатывающих заводах полуострова Камчатка. Основная профессия рыбообработчик. Оклад за 1,5 месяца составляет 55 тысяч рублей. Дополнительно премиальные выплаты. Моннан тыш шоулар үзләре дә эшкә урнаша ала. Бүгенге көндә балаларга 700-гә якын вакансия тәкъдим ителә. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Біз КВН-ні башлайбыз. Яңа бистәсендә Тукай районы башлыгы Фаил Камаев кубогына уен узды. Шолы Тукай районы Алабуга һәм Башкортостаннан 6 команда бер сәхнәдә чыгыш ясады. Алар актуаль темаларга шаяртты һәм залдагыларның күңелләрен күтәрде. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Гөлнара Грифулинаның һәр чыгышы шундый алкышлар белән каршы алына. Ул тегә кызлар командасының капитаны. Кыз сәхнәдә үзен ышанычлы хис итүен таный, чөнки аның җилкәсендә инде 5-нче сезон уеннары. Өстәвенә аның командасы Тукай районы КВНның 3 тапкыр чемпионнары. Biz endi 5 yil sahnada o'ynaymiz, ovuldagi butun turmushni ko'rsatishga tirishamiz. Bizning komandada mana agar sanab ketsak, bibliotekar, rejissyor, bizning qizlarimiz, yosh qizlar, feldsher, zavklub, biz barimizdag'i quruqmishi sahnadan bütün problemlarni aytirga xayollanayıq, hozir aytada olamiz. Фестивальнең барлык катнашучылары да шаярту форматында тормышның барлык көтелмәгән борылышларын күрсәтәләр. Уен сәламләү конкурсыннан башланды. Безнең команданың исеме Тукай җыелма командасы. Без шаяртабыз актуаль темаларга, авыл җирлекләре турында, районның внутряклары турында һәм инде хайваннар турында. Безнең буын кызыклар ул әлбәттә булачак. Безнең предприятие турында, ул ит турында, бәйләр үсте йомыркага, шуның турында аларны кагалачак. Барлык командалар уйнагач аларга билгеләр куелды. Аннары разминка конкурсы башланды. Анда жюри әгъзалары катнашучыларга сораулар бирде. Егет кеше джентльменнән нәрсә белән аерыла? Егет кеше концерт карый, а джентльмен минуткә бер стойка ташый. Бу шаяруудан көтәбез шаярулар, көлүләр, бик матур иттереп, кызык иттереп көн тәртибенә кагылышлы матур юморлар, сатира күпме булса да. Һәм инде мин монда беренче тапкыр катнашканым бар, Тукай районында да. Бу инде хәзер шәһәрләр арасында килеп чыга бит инде, Уфадан да килгәннәр. Мин уйлыйм, матур булачак бу кичә. Конкурста Тукай районы җыелма командасы җиңде. Икенче урында текә кызлар командасы, ә лидерлар өчлеген коктейль командасы тәмамлый. Акчалата бүләкләр һәм дипломнардан тыш КВНчылар үзләре белән яхшы кәеф һәм көчле алкышлар алып китте. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Темле, файдалы һәм арзан бәядән Камчатка балыгы һәм уылдыгы ярминкә күргәзмәсе шәһәр халкын кабат сөендерә. Балык деликатесларының зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Аларны 20 апрельгә кадәр на Пушкинская сәүдә үзәге, Сөембикә проспекты 51 адресы буенча сатып алырга мөмкин. Аксым чыганагы һәм гомерне озайту усулы балык, кондагы витаминнар һәм микроэлементлары йөрәк кан тамырлары авыруларын киметә. Балык аеруча майлысы, йөрәк көнчыгышныкы безнең диетада булырга тиеш. Өстәвенә бу файдалы гына түгел, тәмле дә. Ну, один раз я уже брала, мне понравилось, вот пришла второй раз. Взяла сыну и себе. Бутерброды делаем, картошку с рыбой едим, ну а икру, естественно, на хлеб, на масло. Чавы чушь, конечно. Ну, икру. Один раз попробовал, понравилось. Во-первых, малосоленая. Нравится. Рыбка очень вкусная. Вчера себе купила и соседка угостила. Ей очень понравилось. Вот сейчас еще пришла. Побаловать решили мы сами себя с дедушкой. Купили чевычу, немножко икры купили. Мы покупали уже, нам понравилось. Нерка, чавыча, тунец, палтус, ак балык, Камчатканың тагын бер хәзинәсе кызыл уылдык, сусыл, тәмле, туклыкла. Гордость Камчатского края, конечно же, икра. Отборная, зернистая, слабосоленая, она очень вкусная. Прям зернышко к зернышку. Она богата витаминами, микроэлементами. Изумительная икра. Камчатка бүлекләрен 20 апрельгә кадәр на Пушкинская сәүдә үзәге, Сөембикә проспекты 51 адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 15 по 20 апреля. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Центр занятости населения приглашает 25 апреля на ярмарку вакансий. Молодежный центр НУР 102. Начало в 10 часов.